Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте Вагаз телевизион ачык конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-Сызыкча-TV.ру сайтында. Әссәламу алейкум вә рәхмәтуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Мәгълүм булганча, Ярдәм мәчетендә сәламәтлекләре чикле кешеләрне тернәкләндерү үзәге бар. 6 яшеннән үк күрү сәләтен югалткан Фәнис Мингәрәев шунда компьютер нигезләре дәресләрен укыта. Вәгазь телевизион ачык конкурсына мөгаллим хәтта берничә вәгазен җибәргән. Жюри Фәнис хәзрәт Мингәрәевнең Рамазан аена багышланган вәгазен сайлап алды. Elhamdülillahi Rabbil Alamin ve salatu ve selamu ala hayri halqillah Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve salim ve taslimen amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. İngelek Rabbimiz Subhanahu Teala bizge barcha maqtavlarimiz, rahmat, şükürlerimiz bulsaydı, birgen nimetlere her tapqırlığı için Siyikli Resulümüz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bizge Anın ahl-i beytine sansız salavat şerifeleri bizde selamlarımız erişseydi. Hemme bizgeler şuşu mizgillerimiz bereketli, saadatli bular kursaydı. Oylanık kişi sizden bilen. Mine biz bereketli bulgan Ramazan ayları deybiz. Şuşu ay hem de sudan mahrum bulup qınatırı ayımı. Özü bizden indi şiklerge gene koyu ayımı. Әллә инде бер тип мәсьәләне уйлау айымы. Нинди мәсьәлә икәнлеген аңлау өчен бер кыйссага күз салыйк әле. Көннәрдән бер көнне булганнар ди 4 ахират дус кызлар. Алар гел тақва укыганнар, бер-берсенә ярдәм иткәннәр. Һәр вакытта күңел ачырга һәм дә инде Раббыбызны иң элек алыкларга ашканнар һәм бергә тотылырга тырышканнар. Bir günni kilişkenler, әйдәгез әле, менә иртәгә күрешик тә бергә ифтар кылырбыз дип. Фәлән сәгатьтә күрешербез дип. Икенче көнне 3 дус кыз килгән, 4нче Ләйлә дигән кыз юк икән. Шуннан соң хафага калганнар. Нәрсә булды соң? Шуның кадәр ул тақва иде. Әйткән сүзендә нык торучы иде. Авырап киттеме соң? Я бер нәрсә булды микән? Нишләп ул безнең арада юк дип хафаланганнар. Һәм билгеләшкәннәр, иртәгә барып, хәл-әхвалын белеп, ифтарда бергә булырбыз дип. Икенче көнне әйтмичә, хәбәр бирмичә ине килгәннәр. Йортның ишеген шакыгач, әниләре ачып җибәргән шушы кызның югалып калган. Йөзендә укылган кызлар, ни сәбәпле сез килдегез соң? Нишләп битик? Без бит авыр хәлдә дигән хәбәрне укыдык битеннән ди. Без дә югалып калдык. Нишләргә дә белмәдек. Ни китергә, ни калырга белмәдек ди. Шушы вакытта дус кызыбыз да ишектә күренде дә, аның да йөзендә югалу һәм дә инде уңайсызлану укыдык ди. Без дә аңламыйча эшнең нәрсәдә икән игә аяк атладык ди. Шуннан соң күрәбез ди, йорт тулы балалар ачлыктан интегеп елыйлар ди. Һәм әниләре аклана башлады. Менә кызлар, мин ризык пешерергә бүген өлгермәдем шул. Пешерим дигән, өлгермәдем дип торганда ди, кичкенә балалары балалыгы белән. Ник бездә ул ризыклар бармыни? Тик пешмәгәнмени соң? Суыткычыбызда ул ризыклар бармыни соң дип, буш суыткычны ачып җибәрде бала ди. Шуннан соң куйдылар ди, 1-2 телем ипи, 1-2 кисәк бәрәңге ди. Шушы ризыкны ашасак та ашадык, ашамасак та безнең ди һәрбер капкан кисәк карыныбызны йыртып төште ди. Шуннан соң төне буена айрым һәр кайсыбызда уйланганбыз. Шушындый гаиләдә бар бит әле, аларга ничектер ярдәм итәргә кирәк дип уйлап чыктык ди. Иртә белән күрешкәч фикерләштек. Әгәр дә туп-туры ярдәм тәкъдим итәбез икән, ул уңайсызланачак, алмаячак. Ниндидер бер карар кылырга кирәк дип уйлаштык ди. Шуннан соң фикергә килдек. Якында гына бер кибет бар икән белдек. Шушы кибеткә мөрәҗәгать итәргә булдык ди. Без хакын кертеп, инде ризыкларның төрлесен җыеп, шушы гаиләгә илтүне сорадык ди. Шуннан соң безнең ахират дустыбыз йөгереп килгән, йөзендә нур балкый һәм шатлыгыннан безгә әйтте ди.
Кызлар, Аллаһның шөкере, бездә хайризыклар бар. Иртәгә рәхим итегез безгә. Бик күңелле итеп ифтар үткәрәбез. Аш сулы без хәзер. Безнең ризыгыбыз бар. Бергә авыз итәрбез дип ди, ул безне чакырды ди. Бездә килгәч ди. Дөрестән дә ризык тулы табынны күрдек. Балаларның ул вакытта шатланганы һәм безгә әйтүләре ди. Аллаһка шөкер, безнең хайризыгыбыз бар. Без тәмле ризыклар ашый алабыз. Аллаһ Тәгаләгә шиксез шөкер дип әйтүләре ди. Без уйланыйк. Күп вакытта без бит ризыкның кадерен белми башлыйбыз. Суга игътибарыбыз юк. Булган мизгелләребезгә Раббыбызга шөкер кылуны онытабыз. Шушы Рамазаннарны заяга үткәрмик. Каршы алдык икән шушы бәрәкәтле айларыбызны. Уйланыйк, Раббыбызга шөкер кылыйк. Һәм шөкер кылу сәбәпле Раббыбыз Субхана Тәгаләбез бәрәкәтләребезне арттырып, тапкырландырып безгә насыйп итсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ахирет сәфәренә әзерләүче Рамазан шәриф айының бүген 16-нчы көне тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Исегезгә төшереп үтәбез. Вәгазь телевизион ачык конкурсында 15 яше тулган һәркем катнаша ала. Вәгазьләрне видео язма рәвешендә tv-вәгазь бетерчек Яндекс.ру электрон адресына җибәрегез. Ә бүгенгә барыгызга да саулык, сәламәтлек теләп, сау буллашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу.